Qozanны шоққаттырабыз Алла берсе. Инде 12-нче тапкыр Казанның төп сабан туе тынычлык бистәсендә үтә. Быел анда килүчеләрне гадәттәгечә татарга гына хас булган кунакчыллык белән каршы алачаклар. Коймак белән чәй эчертәләр, кул эшләренә өйрәтәләр, мунчага да дәшүчеләр бар. Татарстанның 11 районы милли мәйданчыклар әзерләгән. Бүген аларда соңгы әзерлек эшләре бара. Бу еллар җыештыралар, агач утырталар. Зәй вәкилләре районның 370 еллыгы уңаеннан фотозона булдырган. Әзерлек эшләре бара. Алла берсе бер көннән сабан туй. Безнең инде бар әйбердә әзер диярлек соңгы нокталарны гына куясы калды. Орша районы усталары күн сәнгать әсәрләренә төшендерәчәк. Балык бистәсе вәкилләре тере җәен балыгы алып килә. Аны тотып карарга рөхсәт итәчәкбез диләр. Сабан туе хөрмәтенә Лаеш шәһәре үзәгендә торучы 600 килограммлык карап тавырыннан кузгатыла. Аны инде бүген үк китереп куйганнар. Это бассейн. Монда елга буендагы мөхитне булдырырга теләдек. Бассейн янында фонтаннар да куячакбыз. Татар рухы һәр җирдә сизелә. Бөектау районының хәтта сәхнәсе дә түбәтәй рәвешендә ясалган. Биредә барысына да таныш татар җырлары яңгыраганда, янында гына усталык дәресләре узачак. Тынычлык бистәсендә сабан туе театральләштерелгән тамашадан башланачак. Җырчылардан Зәйнәп Фәрхетдинова, Ландыш Нимаҗанова, Зинера һәм Ризат Рамазановлар чыгыш ясый. Дәрвишләр бистәсендә Ришат Төхвәтуллин белән Эльмира Калимуллина. Аккош күле ярында кунакларны республиканың иҗат коллективлары көтеп кала. Биредә соңгы әзерлекләр бара. Концерт программасын тулыландырабыз. Бәйрәмне республика кунаклары өчен лаеклы дәрәҗәдә оештырырга тырышалар. Чит ил туристлары да көтелә. Это сохранение культуры. Милли бәйрәмебез мәдәниятны саклап калуда зур өлеш кертә. Гореф-гадәт йолаларыбызны танытуда мөһим роль уйный. Тынычлык бистәсендәге сабан туена баручылар өчен махсус автобуслар булдырылган. Алар халыкны Җиңү проспекты метро станциясе, 10-нчы микрорайон, Филармония, Глазунов урамы тукталышыннан алып китә. Лиана Бахтиева, Алмаз Заяддинов, Яңа Гасыр каналы.